Нива җитештерү комплексының Александр бистәсе бүлекчәсендә чөгендер чәчү оешкан төстә бара. Язгы чәчүне туфракта дымбар чагында тиз арада башкарып чыгу өчен биредә мөмкинлекләр бар. Монопил маркалы 3 чәчү агрегаты эшли. На этом поле сеем сахарную свеклу, сорт Аланда. Сеют 3 посевных агрегата, Макорник, 24-рядные сеялки. Работа организована слаженно, механизаторы дружные, сеют качественно. Зей агрофирмасының алга бүлекчәсе басуларында да тулы куәттә чәчү эшләре бара. Биредә татлы тамыр 643 гектар мәйданда чәчеләчәк. Эшне вакытында тәмамлау өчен биредә бөтен мөмкинлекләр бар. Техника, агрегатлар төзек, чәчү процессы тулаем механикалаштырылган. Эшче кулларда җитәрлек. Икенчеләр өчен иң мөһиме хәзер һава шартларының уңай торуы. Бездә 643 гектар чөгендер чәчелә. Бүгенге көндә чөгендер зонасы оешкан. Бу басуда безнең технология көздән сукаладык. Район аграрийлары һәр кояшлы көннән файдаланып, атна ахырына чөгендер чәчү эшен төгәлләмәкче. Зей хезмәтчәннәре быел да республика буенча алдынгылар рәтендә булыр дип өметләнәбез. Адилия Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.